Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгінгі тапшыруның төп темалар хакында. Ошы қырые көрінме, Түбән Кама Гесі күпірінде шоқырымнарға сузылған бүкіні бүгін ішлеклі Дүшәмбе кеңәшмәсендә тәнкыйтьләделәр. Авыл җире булгач, проблемасыз гына булмый инде ул. Авыл халкын борчыган проблемаларны депутатларга җиткерәчәкләр. Бердәм Россия фиркасының мобиль кабул итү пунктлары авылларда да эшли башлады. Һава торышы әйбәт кенә. Әйбәт җигердек. Авыр булмады. Эссе һава булуга карамастан марафон 2000гә якын кешене җыйды. Юлчылар ял иткән арада трассада бүкләр хасил була. Түбән Кама гидроэлектростанциясе янында урнашкан күпердә менә инде берничә атнага сузылган транспорт коллапсы хөкем сүрә. Әлеге проблема турында бүген эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә дә сөйләштеләр. Шулман проспектында тәүлек дәвамында 100дән артык кеше юлсыз эшли дип белдерде шәһәр мэры. Ә менә Кама аша урнашкан күпердә юлларда беркем булмаган. Эш көнендә 4-15 юлчы эшләгән. Биредә төзекләндерү 20 сентябрьгә төгәлләнергә тиеш. Түбән Кама ягыннан таба урнашкан Сидоровка бистәсендәге күпердә дә төзекләндерү бара. Барлык эшләрнең бер юлы башкарылуы бүкләр барлыкка килүенә сәбәпче дип белгечләр. Шуңа күрә шәһәр мэры төзүчеләргә эшләрне тизрәк тәмамларга, юлларсыз эшләргә күрсәтмә бирде. Я обращаю внимание руководителя исполнительного комитета, начальника управления внутренних дел, управления ГИБДД, давайте наводить там порядок. Так работать нельзя. Километровые пробки, как будто это никого не касается. Это касается органов исполнительной власти города Набережные Челны. Бердәм Россия фиркасының җәмәгать кабул итү бүлеге белгечләре халык янына үзләре йөри. Алар республиканың төрле район һәм шәһәрләрендә эшли. Берничә көн алдан комплексларда подъезд ишекләренә игъланнар беркетә. Биредә кабул итү урыны һәм вакыты языла. Бу елларда Чаллының 3 нуктасында шәһәрдәшләр үзләрен борчыган проблемалар белән уртаклашты. Мобиль кабул итү пунктлары халыкны Автозавод районында, Октябрьский сәүдә йорты янында, Яшьлек проспектындагы Эсен сәүдә йорты янында һәм Яшь Ленинчылар бульварында кабул итте. В России у нас родственники. Россиядә безнең туганнар балалар бакчасы өчен 2 тапкыр азрак түли. 1000 гына, ә без 3000 түлибез. Җәй көне йөрмәсәләр, бөтенләй түләми, гариза гына язалар. Безнең Татарстанда алай түгел. Мы слышали, да, что Без 2016 елда Шишкин бульварын төзекләндерәчәкләр дип ишеттек, әмма бүген бернинди эшләр дә алып барылмый. Минем беләсем килә, төзекләндерү булырмы, юкмы? Бу сорауларны мин Бердәм Россия фиркасына юлладым. Мин президентыбызга, шәһәр мэрына ышанам, чөнки күп эшләр башкарылды. Население волнует больше всего вопросы. Халыкны күбрәк торак коммуналь өлкәдәге сораулар борчый. Моңа ишегалларын төзекләндерү, хоккей мәйданнарын булдыру, беседкалар кую, кумлыклар ясау керә. Без көн саен хисап тотабыз, сорауларны үзәк штабка җибәрәбез. Алар Мәскәүгә җибәрелә. Бердәм Россия фиркасының мобиль кабул итү пунктлары авылларда да эшли. Белгечләр Круглое поле һәм Биклән авыл халкы белән очрашты. Биредә шәһәр җирлеге белән чагыштырганда проблемалар башка, әмма чишеләсе уртак мәсьәләләр дә җитәрлек. Биклән авылында Гүзәл Шихапова булып кайтты. Асия Фазулина белгечләр янына иң беренчеләрдән булып килде. Авыл җирендә проблемалар беркайчан да бетмәде ул. Биклән авылы артта калганнардан түгел, бирдә күңел ачу урыннары да, мәчет тә, кибетләр дә бар. Киләчәктә депутатлар безне онытмасын иде ди ул. Авыл җире булгач, проблемасыз гына булмый инде ул һәрвакыт. Ел саен атыла тора, җимергә тора, юлларны ясарга кирәк. Ә юллар ясау өчен күп акча кирәк. Менә ел саен шушы соңгы елларда бездә җыела башлады самовложение. Шул самовложение акчаларын шул урамнарга тотыла. Бирдә яшәүчеләр халык театры түгәрәге оештырган ветераннар клубы эшли, әмма мәдәният йорты искергән. Тышкы яктан төзек күренсә дә кайбер әсәрләрне сәхнәләштерү мөмкинлеге юк. Төзекләндерү кирәк ди ул халка. Клубның хәзер кешеләр белән чагыштырганда безнеке кимерәк состояние шикелле. Без инде хуҗалар белән аңлаштык та шикелле. Менә киләчәктә беренче булып, сезнең 7 миллион чамасы акча кирәк диделәр. Без аны табарга тырышабыз дидек. Әгәр дә шулда үтәлә икән, без культураны тиешле дәрәҗәдә тотарбыз шикелле. Чөнки халык театры бик теләп йөриләр. Шәһәр халкын борчыган фанфуриклар авылга да килеп җиткән, эшче куллар җитмәгән вакытта эшкечелек аеруча зур проблема ди авыл җирлеге башлыгы. Алар депутатлардан федераль дәрәҗәдә закон кабул итүне сорый. Юк-юкта аны кулланалар, ишәләр, теге әлсәрәтә, тилертә кешене җүләрне хәленә китерә. Менә ул ике яклы
спирт ичимлеген сатуны тыйыргай бүтүнөй белән. Бердәм Россия фиркасы белгечләре авыл халкын иң күбе юллар, кайнар су проблемаларда борчыйды. Күп кенә проблемалар хәл ителә инде. Республиканың төрле районнарында социаль проектлар гамәлгә ашырыла. Балалар бакчалары, мәктәпләр, авыл клублары, фельдшер-амбулатор пунктлар, ветеринария пунктлары төзелгән. Биклән авыл халкын борчыган проблемаларны да һичшиксез депутатларга җиткерәчәкләр. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыдагы медицина учрежденияләрендәге проблемалар белән Дәүләт Думасы депутатлары танышты. Александр Сидякин һәм Әлфия Кагогина эшлекле визит белән изгелек тернәкләндерү үзәгендә һәм ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсендә булды. Татарстанда мөмкинлекләре шикле булганнар өчен төрле ярдәм күрсәтелә. Уңай мөхит программасы гамәлгә ашырыла. Төрле тернәкләндерү үзәкләре эшли, әмма проблемалар да юк түгел. По количеству пользователей, например, интернета Россия вышла на первое место в Европе. Да? Изгелек тернәкләндерү үзәгендә дә мөмкинлекләре шикле шәһәрдәшләр заманадан калышмый. Бирдә компьютерында үзләштерәләр, иҗат белән дә шөгыльләнәләр, аяк киемнәрне ремонтларга да өйрәнәләр. Төрле дәвалану кабинетлары эшли. Алекс Абитов авырудан соң икенче катка да менә алмый идем ди. Хәзер белгечләр билгеләгән методика ярдәмендә 2 ай эчендә савыккан, гади борчак белән башкарырга мөмкин булган җиңел күнекмәләрне шәһәрдәшебез Дәүләт Думасы депутатларына да өйрәтте. Это первое упражнение. Второе упражнение это как тесто. Вот это все. Я же говорю, что вот пальцы у меня вот такие были. Смотрите, вот она у меня сейчас. Я сам первый раз увидел. Да? А вы попробуйте. Оно у меня... Ощущения такие просто непередаваемые, да. Депутатларның төп максаты үзәктә булган проблемаларны ачыклау һәм ярдәм итү. Тәүлек буена дәвалану алыр өчен һәр инвалид 2 елга бер тапкыр гына килә ала. Шәһәрдә 32 меңнән артык мөмкинлекләре чикләнгән кеше яши. Чиратлар зур. Получилось так, что и инвалиды первой группы, например, у которых действительно имеются физические ограничения и психологические, связанные с мобильностью, и инвалиды третьей группы, они уравнялись. И получается, что и тяжелые инвалиды только 1 раз в 2 года могут получить вот услуги круглосуточного стационара. И инвалиды, у которых нет, наверное, вот таких вот психологических барьеров. Дәүләт Думасы депутатлары бу проблеманың шешелешен табарга вәгъдә итте. Россиядә дәвалау учрежденияләр арасында алдынгы урында булган ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсендә дә проблемалар бар. Бирдә алдынгы технологиялар буенча тиз арада анализлар тапшырып, авыруларны ачыклау мөмкинлеге бар. Әмма шәһәрдәшләр үзләренең сәламәтлегенә җавапсыз карый. Бу проблема хәл ителсә, иратларда очрый торган мәни безрагын дәвалап булыр иде. По нашему городу около 150 случаев. Для сравнения, еще 5 лет назад всего 40 случаев рака предстательной железы. У нас по статистике сегодня российской каждый 6-й мужчина в течение своей жизни заболеет раком предстательной железы. Поэтому очень важно диагностировать и очень важно рано диагностировать. Первая, например, стадия, низшая стадия, да? Это практически 100% излечение. Если мы выявили 4-я стадия, это практически 100% невозможность излечить. То есть наша задача сейчас выявить на 1-й стадии всех, кто имеет предрасположенность или начинает болеть. Чаллыда яманшыш авыруларның артуы проблемасы беренче урында тора дип билгеләде депутатлар. Хәзер яңа онкологик үзәк булдыру өстендә эшлиләр. Эшче төркем төзелеш буласы урынны билгели. Берничә вариант бар инде. Белгечләр вариант буларак ашыгыч ярдәм хастаханәсе янындагы территорияны да тәкъдим итә. Шәһәрдә мәктәпләр һәм балалар бакчалары җитмәү проблемасы да бар. Быел 1-нче сыйныфка баручылар саны узган ел белән чагыштырганда 600 балага күбрәк. 2016 елда федераль бюджетта барлык мәктәпләргә ярдәм итү өчен 50 миллиард сум акча каралган. Шуның 25 миллиарды үзләштерелгән инде. Шул исәптән яңа төзелеп килүче 30-нчы мәктәпкә дә шул чыганактан финанс ярдәме бирелгән. Депутатлар программа ярдәмендә шәһәрдә тагын бер мәктәп төзелешенә акча алырга өметләнә. Наша задача здесь в городе попасть в республиканскую программу, а потом эту республиканскую продвинуть на федеральном уровне. Слава богу, что государство приоритеты определило, и строительство школ, обеспечение, во-первых, в одну смену обучения является приоритетом в ближайшие годы. 37-нче комплекста урнашкан мәктәпкә иң беренче чиратта якын тирәдә урнашкан йортларда яшәүче балаларны урнаштыралар. Тиздән төзелеш эшләре тәмамлана. 1 сентябрьдән биредә укулар башланачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Коммунистлар 30-дан орты шәһәрдәшне митингка җыйды. Биредә КПРФ фиркасы җирле бүлегенең беренче сәркәтибе Владимир Васев торак коммуналь өлкәдә уздырылырга тиешле үзгәрешләр хакында халык белән фикер алышты. Әйтүенчә, республика буенча федераль антимонополия хезмәте идарәсе муниципаль идарә итүче оешмаларны бетерү турында карар чыгарды. Алар 20 сентябрьгә кадәр үзләренең эшчәнлекләрен туктатырга тиеш. Чөнки көндәшлек турындагы федераль закон буенча шәхси оешмалар эшләгән җирдә муниципаль оешмалар эшли алмый дип белдерде Владимир Васев. Ул монополиягә каршы хезмәтнең бу карарын тулысы белән хуплыйм дип белдерде. Әмма шәһәрдәшләр арасында килешмәүчеләр дә бар иде. Республика буенча икенче урын. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Рамил Халимов эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләрен игълан итте. Чаллы бөгелмәгә генә оттырды. 3нче урында Казан. 80 һәм оннан артыграк балл 8 уку йортында. 100 балл җыючылар гимназияләрдә генә түгел, гади мәктәпләрдә дә булган. Чыгарылыш сыйныф укучылары арасында югары балл җыючылар саны 17 кешедән 28-гә арткан. Шананы җәйдән әзерләде халык мәкале. Белгечләр кышкы кием турында да бүгеннән кайгырта башларга киңәш итә. Бигрәк тә бу туннарга кагылам. Бәяләре тешләми. Кышкы киемне сатып алганда нәрсәгә игътибар итәргә, бу хакта алдагы сюжетта. Озын һәм кыска заманча туннар чәшке һәм мутоннан баш киемнәрнең төрләрен санап бетергесез. Күңелең нинди интели, шунысын сайлап ал. Бәяләре кулай, бөтен үлчәмнәр дә бар. КамАЗ мәдәният йортында тун базары дип исемләнгән ярминкә ачылды. На нашей выставке Безнең күргәзмәдә Пятигорскидагы 5 фабриканың туннары урын алды. Аларны теккәндә бары тик яхшы материаллар гына кулланыла. Без сыйфатлы туннар һәм аларга кулай бәяләр гарантиялибез. Туннар сыйфаты өчен борчыласы юк. Пятигорский инде күптәннән Россиядагы иң алдынгы мех фабрикаларыннан исәпләнә. я уже приобретала здесь несколько лет назад шубу. Мин берничә ел элек биредә тун алган идем. Хәзер яңа төрләрен киеп карарга килдем. Инде баш кием алдым. Биредә барлык эштәгеләр өчен киемнәр бар. Шуңа күрә теләгән һәркем килә ала. Здесь очень большой выбор шуб. Монда бик әйбәт туннар, бик матур сыйфатлы, бик әйбәт дусларны да чакырачакмын. Әле һаман да күңелегезгә охшаган тун таба алмыйсызмы? Туннар базарына рәхим итегез. Ярминкә КамАЗ мәдәният йортында 9-ннан 14 августка кадәр, иртәнге 9-дан кичке 7-гә кадәр эшли. Берничә ел рәттән физкультура өлкәсендә эшләүчеләр көнен Чаллыда марафон уздырып билгеләп үтәләр. Быел 2000-нән артык шәһәрдәшебез Кама ярым марафонында катнашты. Йөгерүчеләр Азатлык мәйданыннан старт алды. Спорт яратучылар 1, 4, 10, 20 чакрым ераклыкка йөгерде. Иң беренче булып 1 чакрым ераклыкка йөгерүчеләр старт алды. Әлеге дистанция шәһәрдәшләр арасында иң популяр. 800-дән артык кеше катнашырга теләк белдергән. Моңа исә һава торышы да сәбәпче булган. Шуңа күрә быел беренче тапкыр 4 урында спортчылар өчен су ичү, 2 урында туклану пунктлары да эшләде. Биредә кешеләрне ныгытыр өчен җиләк-җимешләр, ипи, шикәр, тоз куелган. Возле финиша и старта у нас есть... Финиш һәм старт янында тоз һәм шикәр тора. Шикәр гемоглобинны күтәрергә ярдәм итә, ә тоз мускулларны ял иттерә. Йөгерүчеләр өчен губкалар һәм савыт белән су куйдык. Азатлык мәйданында исә теләгән һәркем ГТО нормаларын тапшырып, үз көчен сыный алды. Сегодня площадка... Бүген үзеңне тикшерү мәйданы эшли, һәркем үзен төрле күнекмәләрдә сыный ала. Мисал өчен, урыннан ераклыкка сикерү, гер күтәрү һәм башкалар. Йөгерүчеләр арасында мәктәп укучылары да, төрле оешма хезмәткәрләре, студентлар һәм спортчылар да бар иде. Берәүләр бу марафонда үз көчләрен сынарга теләсә, берәүләр Рио-де-Жанейрода узучы Олимпиададагы Россия командасына теләктәшлек күрсәтер өчен йөгергән. Һава торышы әйбәт кенә. Әйбәт йөгердек. Мы приветствуем всех, кто к нам присоединяется. Авыр булмады. Пробежал марафон. Марафонда катнаштым. Эмоцияләрем күп. Мин бу йөгерүне Татарстан командасына багышлыйм. Республика командасы көчле. Давно уже не участвовал. Минем күптәннән марафонда катнашканым юк иде. Олимпия уеннарында катнашучы Республика Россия спортчыларына теләктәшлек күрсәтәсе килде. Мин алар өчен борчылам. Кызганыч хезмәттәшемне уеннарда катнашырга кертмәделәр. Башкалар барыбыз өчен дә алтын, көмеш һәм бронза медальләр юласын иде. Бер атнадан соң марафон Әлмәттә, оннан соң Казанда узачак. Оештыручылар бу чараны киләсе елларда да үткәрергә ниятли. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Шигапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Исән-имин булыгыз.